Аллаһ Субхану ва Тааля һәрберебезгә үз мәс'улиятларын йөкләде, кардәшләрем. Һәрберебездә үзебезнең мәс'улиятебез бар. Бер яктан әлбәттә динне өйрәнү, һәм шул беренче булып тора әлбәттә. Һәм гомумән карасак, Аллаһ Субхану ва Тааля истебезгә йөкләде аның хакын үтәү һәм кешеләр хакын үтәү. Ләкин шул ук рәвештә кеше үз табиатына карап гел сәбәп эзли. Аллаһ Субхану ва Тааля әйткәнне үтәмичә яшәр өчен төрле сәбәпләр эзли. Һәм шулардан берсе кайдашлары әйтәләр, "Ну, миңа ул кирәкми" диләр. Дәдә сайда инде динне өйрән, намазга бас, "Ну, миңа кирәкми" ди ул. Нәрсә кирәкми ул? Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Улаика аллазина иштараул хаята ад-дунья бил ахира, фала юхаффафу анхумул азабу ва ла хум юнсарун." Алар бу дөньяны сатып алдылар. Нәрсә белән? Нинди бәя белән? Ахират белән. Һәм аларның газаплары җиңелрәк булмас ди. Һәм бер кайчан да аларга бернинди ярдәме дә булмас. Бу дөнья 60-70 ел гына. Аның турында сөйләшкәнебез бар, кардәшләрем. Тегендә мәңгелек. Күпме сиңа бу дөньяда бирмәсәләр дә, барыбер син хәсрәттә, әгәр дә ахиратны түләп бу дөньяны сатып алсаң. Тагын бер сәбәп, кардәшләрем, әйтәләр, "Ну, шул миңа кирәкми" дип уйламыйлар. Мин аның турында уйламыйм ди. Гел гафләттә яшәп яшиләр, кардәшләрем. Ләкин ни кызык, әгәр син гафләттә яшисең икән, әгәр дә сиңа кирәкми икән, барыбер вакыты килә бит. Нәрсә эшләрсең син? Аллаһ Субхану ва Тааля кыямәт көнне сиңа сорау биргәч, "Менә сиңа аяклар бирдем, куллар бирдем, менә бу бөтен ниъмәтләрне биргәнем, нишләп намаз үтәмәдең?" Әле бу дөньяда уйлаганда җиңелрәк ни өчен? Чөнки бу дөньяда уйлаганда син уйлыйсың, "Ага, үтәмәдем, хәзер янәдән тәүбә кылып үтәргә була. Төзәтеп була, гафу сорап була." Менә шуны аңларга кирәк. Теге дөньяда кыямәт көне барып чыккач, бер нәрсә төзәтеп булмый. Үкенсәң дә син, үкенмәсәң дә, кире кайтып бер нәрсә дә үзгәртеп булмый. Менә нинди багаж белән, изгелек белән киттең, я гынахлар белән. Шуны белән шунда Аллаһтан алдында килеп башачаксың. Күңелебездә җиңел булмас. Бу дөньяда безгә җиңелрәк, чөнки без уйлыйбыз, төзәтеп була, гафу сорап була, үзгәртеп була. Теге дөньяда исә бер нәрсә үзгәртеп булмас. Хатын хакын үтәмәдең, әгәр дә бу дөньяда гафу сорамадың, хакын кайтармадың, кире кайтып үзгәртеп булмый. Әниятен түбәсетеп яшәдең, аны үзгәртеп булмый, әгәр дә бу дөньяда гафу сорап хакын кайтармаган булсын. Бу дөньяда Аллаһ хакын үтәмәдең, намаз, ураза үтәмәдең, шулай ук теге дөньяда бер нәрсә эшли алмасын. Ул дөньяда ихтияр хакы инде синдә булмас. Һәм Аллаһ Тәгалә хадис кудусында әйтә: "Я ибади, кулларым минем, бу сезнең гамәлләрегез, сез үзегез эшләдегез аны", ди Аллаһ Тәгалә. Сезнең өчен аларны хисап кылдым. Аллаһ Тәгаләнең саны һәрбер гамәлне. Елмайдың бер кардәшеңә садака язылды гамәлең. Гынах кылдың икән, рәнҗеттең кешене, шулай ук язылды Аллаһ Тәгаләнда. Һәм игелек тапкан Аллаһка шөкр кылсын. Кыямәт көне кубарып чыккач, инде игелек табасың икән, шатланасың. Әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкр дисең. Ләкин әгәр дә хәсрәтне тапсаң, үзенә үкенсен, ди Аллаһ Тәгалә. Чөнки менә бу дөньяда яшәгәндә гамәл белән, сүзләр белән үзебез сайлыйбыз. Бу дөньяда түгел. Менә бу дөньяда гамәлләр кылып, эшләр эшләп, үзебез сайлыйбыз. Нинди тарафка без теге дөньяда барабыз? Үзебез сайлыйбыз. Үзебез, кардәшләрем, бер кеше дә үзе өчен сайламый. Соңрак эшләрмен. Картайгач, бу дөньяда бит хәзер пока яшәле дөнья куам, баламны карыйм. Кардәшем, син ахырсы оныттың. Әгәр дә шул сәбәпне әйтәсең, аяклар, куллар сиңа кем бирде? Аллаһ Тәгалә. Шул баланы сиңа кем бирде? Аллаһ Тәгалә. Ризыкны балага син эшлисең дип уйлыйсыңмы? Юк. Балага ризык Аллаһ Тәгалә үзе иңдерә. Әле балага ризыгын биреп, сиңа да анардан бирә. Үтермәгез ди Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә балаларыгызны. Чөнки без сезне дә, аларны да ризыкландырабыз. Ризык дигән нәрсә, кардәшләрем, ул Аллаһ Субхану ва Тәгалә кулында. Менә шуны без аңларга тиешбез инде. 100%. Куасың син, кумыйсың син. Бер секунд Аллаһ сакласын, бер хәл булды да, карават өстендә ятасың. Кайда ризыгын таба алмыйсың? Аллаһ кулында, шуны аңларга кирәк, кардәшләрем.
Вакытым юк. Аллаһ Тәала 24 сәгать бирде безгә. 24. Шул 24 сәгать арасында, мисал өчен китерәм, намаз турында уйласак. 5-ка 5 бер намаз, фарыз намаз. 5 минут алып тора. 5-ка 5 25 минут. 24 сәгать биреп дә Аллаһ Тәала 25 минут талап итә вакытны. Бит адам кирсә, әгәр дә кеше әйтсә, вакытым юк. Ул бисен вакытың түгел, син Аллаһ Тәала бирде. Шул вакыт белән нәрсә эшләсең микән? Пешмәдем әле. Ярый, пешмәгәнсең, эшеңдә шулай әйтеп кара әле начальника. Син әйтсә, давай, кардашым, отчет эшлә әле. Айда товар алып кил әле. Син әйтәсең, тукта әле, мин пешмәдем әле, хәр пешкәч, бераз пешим инде, аннарым син эшләрмен син әйткәнне. Товар доставканы бар инде әйдә. Айда утыны китер, әйдә газель белән таксида эшлә булай кушса, туктам, нәхәр пешәм мин, картайгач эшләрмен, картайгач илтермен, картайгач отчет эшләрмен дисән, нишәтәләр? Эштән тибеп чыгаралар да справка бирәләр. Менә бу маратны икенче эшкә алмагыз, чөнки моның башы эшләм яхрысы дип әйтерләр. Шулай бит. Ничек син начальник әйтәсең, пешмәдем дип. Амында Аллаһка әйтәсең. Бит аяклар, куллар син Аллаһ бирде, син әйтәсең, әле пешмәдем, ничек син пешмәдем? Начальник әйткәндә шулай көлке барлыкка килә, ул бит чынлап көлке бит инде. Аллаһ Тәала шулай ничек без әйтә алабыз? Ничек син пешмәдең? Эшлә Аллаһу әйткәнне. Аллаһ Тәала бәрәкәтен бирер, кардәшләрем. Андый кызык кешеләр дә бар, кардәшләрем, бөтенесе Аллаһ кулында диләр. Булар белән җиңелрәк. Ни өчен? Чөнки бөтенесе Аллаһ кулындамы? Әйе, бөтенесе Аллаһ кулында. Ярый. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sayaqulul-lezina eşraku law şa'a Allahu ma eşrakna ve la aba'una ve la harramna min şey." Müşrikler ayttılar, Allah tilegen bulsa biz de atilerimiz de şirk getirmez idi. Ham bir narsa tıymas idi. Al-An'am suresi 147. ayet. Bu sebep birinci tugul. Bu sebep yanına tugul. İlk vakitte müşrikler de şunu aytgan idiler. Lakin bunda niçin jingilrek? Sen aytasın, bütün Allah kulunda mı? İyi. Yarayı. Ризык Аллаһ кулындамы? Әйе, ризык Аллаһның. Соң ризык Аллаһ кулында булгач, ни өчен син ризык табыр өчен көне-төне эшлисең, Аллаһ кулында димесең. Әле макалларда уйлап чыгарасың, кем эшләми шул эшне ашамый дисең. Ни өчен син дөньяда яшь куасың дөньяңны, ахират дигәч Аллаһ кулында дисең. Бәлки кеше Җабраил алейһиссалам килеп, төшеп кулдан алып мәчеткә алып килсен дип телидер, име шулай бит? Юк инде алай булмый, кардәшләрем. Ике дөньяның далы бар. Без бит элек коммунист вакыттан килгән кешеләр. Ну, коммунист вакытына килгән кешеләр булгач, син бит барбыр телефон белән шөгыльләнәсең, телефонда эшлисең. Ну, калдыр тогда телефоныңны. Әйт, без бит коммунистдан килгән кешеләр, телефон белән эшләмә. Әле теге бер комнатлы бүлмәдә яшә. Юк, кеше тырыша, яшы машинага утырырга, яшы телефон белән җиргә. Ул гаип түгел, пожалуйста. Ләкин дөньяны алып баргач, ахиратны да алып бар. Ул бит сиңа кирәк. Аллаһка ул кирәкми, кардәшләрем. Акай бер кешеләр, кардәшләрем, кануннарны үтәмәс өчен Кур'ан аятларына сәбәп табалар. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Фаядиллаху ман яша ва яһди ман яша." Аллаһ Тәала кемне тели адаштыра, а кемне тели туры юлга күндерә. Менә шул аятны китерәләр. Һәм шуңа күрә әгәр кеше адашкан булса, ну Аллаһ Тәала теләде диләр. Амнарга ни җавап, кардәшләрем? Аллаһ Тәала хадис кудусida әйтә: وَإِذَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي شِبْرًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا. Әгәр дә кылым ди, карыш 5 ераклыгында якынайса ди, мин аңа терсәк ераклыгында якынайырмын. Ягъни әгәр дә кеше теләсә Аллаһка якынайырга, Аллаһ та кире тартаны, үзенә тарта. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ. Аллаһ бер кайчан да сезнең иманыгызны иманыгызга югалларга бирмәс. Аль-Бакара сурәсе 143 аят. Шулай ук изгелек, әгәр дә ихлас күңелдән кылган изгелек булса, Аллаһ Тәала аны да юалтмас, кардәшләрем. Юалтуына түгел, Аллаһ Тәала аны үстерә бара. Кыямәт көне барып чыккач, аны күрәсең. Бу дөньяда сен ул кечкенә изгелек дип уйлагансыңдыр, а кыямәт көне барып чыккач, аны зур итеп күрерсең, иншааллаһ. Икенче ягы теләгәне адаштыра дигәндә, "Фәләммә загу азагаллаху кулубахум." Аларның йөрәкләре тайпылгач, кеше үзе теләде. Аллаһ йөрәкләрен тайпылдырды ди. Әгәр дә без Кур'ан Кәримдә карасак, тайпылу турында сүз барса, анда гел кафирун, залимун, фасикун, муъминун бер җирдә дә килми. Ягъни әгәр дә Аллаһ адаштыра икән,
Алар кафирлар, имансызлар, алар фасиклар, гынах кылучылар һәм алар кемнәр? Залимнар, гаделсезләр. Ягъни кеше үзе тели. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә генә. Бит Аллаһ Тәгалә безгә ике хак бирде. Шул ике хак арасында ихтияр хакы. Нәрсә телисен, шуңа барасың. Мәсәлән, хатын идә иренә итагать итмәүне сайлады. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә юлын. Чөнки ул шуны теләде бит. Әгәр дә итагатьне сайласа, Аллаһ Тәгалә бу юлда җиңеләйтә. Әгәр дә кеше адашырга теләсә, пожалуйста, теләдең икән, пожалуйста, син бит теләдең үзең. Карап пәси юлны үтте, всё. Карап пәси юлны үтте, әгәр дә шанасың икән арга, Аллаһ Тәгалә юлыңны начар эшләй, әлбәттә. Юл начар була. Әгәр дә син анарга ышандың, син бит үзең шул ышану белән аны сайладың. Ә бездә бит бәхет тә, нәтиҗәдә гел Аллаһ белән бәйле генә. Шуны онмаска кирәк, кардәшләрем. Шуңа күрә онмаска кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Эй адам балалары, эй адам баласы, сине ризыкландырам дигән вәгъдә бирдем." Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, безгә ризык бирә, кайгырма ризык өчен. Эй адам баласы, ризык турында синнән сорамыйм. Туры юлда булу турында синнән сорыйм. Туры юлда бул ди Аллаһ Тәгалә. Эй адам баласы, я адам баласы, ни өчен син ди? Мин сорамый торган нәрсә белән күбрәк шөгыльләнәсен. Ә мин теләгән нәрсәне, мин сораган нәрсәне әзрәк эшлисен. Шуңа күрә, кардәшләрем, теләгән кеше нишли? Юллар эзли. Теләмәгән кеше сәбәп эзли. Шуңа күрә, кардәшем, Аллаһ Тәгалә һәрбер безгә дә хак юл белән барырга теләргә насип әйләсә иде. Бөтен сәбәпләрне атыгыз, кардәшләрем. Безгә бит бу юлны безне иң көчле яраткан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә күрсәтә. Әни әтине без тыңлыйбыз, Аллаһка шөкер. Чөнки иң яраткан, иң туры юл бәхет теләгән кешеләр бу дөньяда ул әни белән әти. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә исә әни әтидән дә безне күбрәк ярата. Ул бит безнең өчен бу юлны сайлады. Димәк, Аллаһка тәвәккәлләп, бернинди сәбәп эзләмичә, әйдәгез аны үтик. Утабыз 100%. 100% утабыз, кардәшләрем. Бер шик тә юк. 100% утабыз, кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер безгә дә дөрес юл белән, дөрес ихтияр белән бу дөньяда яшәргә насип итсә иде.